إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Баршаларыбызны да юктан бар кылып, безне үзенең иге-шиге булмаган сый-хөрмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән сөйкле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз, аның әмерләрен үтәгез, аның тыйганнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хакка туқатих ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Тиешле дәрәҗәдә һәм мөселман булмаган хәлдә, ягъни үзегезнең мөселманлыгыгызны төзәтмәгән, Раббыгыз белән ике арагызны төзәтмәгән хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Имам Бухари һәм Имам Муслим җыентыкларында килә, Абу Муса радиллаһу анху тапшыра: bir вакыт кешеләр сөйкле пәйгамбәребез янына килеп: "Я Расулаллаһ, исламда кайсы гамәл иң хәерле, иң фазилетле?" дип әйттеләр. Дигән сорау бирделәр. Шул вакыт пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Мөселман ул шул," диде, "кемнең теленнән һәм кулыннан башкалар имин булырлар," диде. Ягъни, мусульманин тот, кто обезопасил других мусульман от своего языка и рук, дип пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам исламның иң күркәм күрсәткечләренең берсен әйтте. Мөселман башкаларга зыян китерергә тиеш түгел. Менә аның мөселманлыгы кайда күренә? Теленнән дә, кулыннан да. Сөйкле пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям әлеге сүзе мөселманнарның иң яхшысы турында безгә хәбәр бирде. Хакыйкый мөселман ул иң элек аны юктан бар итүче Раббысының хакларын саклый. Аннары соң Раббысы юктан бар кылган мәхлукларының да хакларын бирә. Ул хакларны саклап килә. Кешеләргә үзеңнең сүзең, кылган эшең белән зыян китерү аларның юктан бар итүчесенең ачуына сине дучар итә. Рәнҗетелгән кеше Аллаһы Тәгаләгә якынрак булган сайын, яки үз хакын саклый алмаучы загыйф, мискин булган сайын, аны рәнҗетүчегә Аллаһының ачуы артканнан арта бара. Әл-Ахзаб сүрәсенең 58-нче аяты. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валлазина ю'зуна ал-му'минина вал-му'минати бигайри мактасабу", кемнәр нахакка, ягъни сәбәпсез мөмин һәм мөминәләрне рәнҗетсәләр, кимсетсәләр, алар турында яман сүзләр сөйләсәләр, аларга карата явыз эшләр кылсалар, фақад ихтамалу бухтанан ва ифман мубина ди. Алар үз өсләренә ике куркыныч гынах алалар. Беренчесе бухтан, ягъни кешене клевета дип әйтелә, бухтан. Кешене ул эшләмәгән җинаяттә гаепләү.
кешене нахакка кимсету, нахакка рәнҗетү. Беренчесе бухтан гынахасын алдылар ди. Икенчесе аларга зыян китереп, ашыктан ашык гынах алдылар ди. Шуңа күрә җәмәгать бер мөэминнең исеме, тәне җисеме, аның малы, милкәте, дәрәҗәсе икенче мөэмин өчен харам булып тора. Әгәр дә бер мөэминнең Аллаһ каршындагы дәрәҗәсе күбрәк булган сайын, ул мөэминнең исемен, дәрәҗәсен таплау, аның гынахасы шулай ук күбрәк була. Шуңа күрә гади мөселманны рәнҗетү, гади мөселманның гайбәтен сөйләү бер дәрәҗәдә гынах, зур гынах, харам. Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә нәрсә диде? Гайбәт сөйләүне кардәшеңнең, үлгән кардәшеңнең итен ашау белән бер диде. Җирәнәсезме диде? Гайбәттән дә җирәнергә кирәк. Ләкин ул гади мөселманның гайбәте. Әгәр дә ул гади мөселман түгел, галим мөселман булса, Аллаһ Тәгалә аңа гыйлем биргән, аны галим иткән булса, әлбәттә галимнең дәрәҗәсен таплау, галимнең дәрәҗәсен кирләү һәм аның гайбәтен сөйләү, аңа яла ягу, аны яманлау, аның гынахасы да арта. Ни өчен? Чөнки галим аның дәрәҗәсе Аллаһ каршында зуррак. Шуңа күрә шундый әйтем дә бар. Лухумул уламаи масмума дигәннәр. Галимнәрнең итләре агулы дигәннәр. Ни өчен итләре? Чөнки гайбәт ул кешенең итен ашау. Ә галимнең итен ашасаң, агуланачаксың. Һәм ни кызганыч, җәмәгать, бүген без шул кадәр кай вакыт әхлаксызлыкка төшәбез, шул кадәр җахилият, наданлыкка төшәбез. Кичә комган тотып, артын юырга өйрәнгән, әле тәҗвид белән Коръәндә укый белмәй, инде авызында зур галимнәрне сүгә. Бу галим фәлән, бу галим төгән. Ник алай әйтәсең дигәч, менә мин фәлән галимне ишеттем ди. Ул фәлән галим сөйли торган сүз. Син надан сөйләп йөри торган сүз түгел ул. Медицинский университетның беренче курс студентларына кулларына скальпель тоттырга ярамый. Алар кисеп бетерәчәкләр. Шуның кебек әле кичә комган да тотап белми иде. Әле тәҗвид кагыйдәләрендә өйрәнмәгән, инде зур галимнәрне шәйнәп йөри. Аларның итләре агулы җәмәгать. Син ул галимнәрнең дәрәҗәсен төшерә алмыйсың, әмма үзеңне, күңелеңне агу белән хәлак итәчәксең. Әгәр дә ул әле галим гына түгел, табигыйн булса, сахабалар булса, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бик каты кисәтте. Минем сахабаларымның дәрәҗәсенә тия күрмәгез дип. Сахабалардан соң пәйгамбәрләр булса, сөйкле пәйгамбәрбез булса, Аллаһ каршындагы дәрәҗәләре күбрәк булган сайын, аларның хакларына кирү, аларның исемнәрен, дәрәҗәләрен тапларга тырышуның гынахасы да шул кадәр артадыр. Шулай ук җәмәгать тагын бер мизгел бар. Аңа да игътибар бирергә кирәк. Бер яктан мөселманның Аллаһ каршындагы дәрәҗәсе күбрәк булган сайын, аны кимсетү, рәнҗетүнең дә гынахасы арта. Икенче яктан бар шундый кешеләр, аларга бу дөньяда Аллаһ сынау буларак хикмәт белән зәгыйфлек биргән. Һәм алар үз хакларын якларлык түгел. Залим гадәттә кемне сайлый рәнҗетергә? Үзеннән көчлеләрнеме? Юк. Ул үзеннән зәгыйфләрне сайлый. Урамда барганда да ул үзеннән кичкенәрәккә килеп бәйләнә. Таза, здоровый мужикка сикерми бит. Ансы бит аны бер суга да тигесе ава. Шуңа күрә ул аңа бармый, ул барамын сына. Шулай бит. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә үзенең хикмәте, ул хикмәтсез берәр дә булмый. Үзенең хикмәте белән, үзенең рәхмәте белән кемгәдер бу дөньяда зәгыйфлек бирсә, ул зәгыйфне рәнҗетүче белән Аллаһ Тәгалә үзе эш итә.
Ягъни һәр бер зәгыйфның артында кем тора? Аллаһы Тәгалә үзе тора. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дуа кылганда каты итеп әйтте. Я Раббым диде, ике зәгыйфның хакын үзеңә тапшырам диде. Кем шушы ике зәгыйфкә тисә, аларны рәнҗетсә, үзең аларны хәл ит диде. Пәйгамбәрбез бик мәрхәмәтле иде. Шулаймы? Ул дуаларында бик сак булды. Монсында каты иттереп әйтте. Һәм нәрсә диде? Ике зәгыйф. Ятимнәр һәм хатын-кызлар диде. Беренчесе ятим. Кем ул ятим? Атасыз бала. Аның ул баланы рәнҗетсәң, килеп синең маңгайыңа бирергә атасы юк аның. Шуңа күрә ятимнең малы, ятимнең иминлеге аның артында Аллаһ тора. Аллаһ Тәгалә кисәтеп әйтә, кат-кат әйтә, ятимнәрнең малына кермәгез ди. Ятимнәрне алдап, әйберне ала күрмәгез ди. Шуңа күрә ниндидер госпрограммалар белән ятимнәргә, мискиннәргә нәрсәләрдер каралган икән, ул маллар бик куркыныч. Аларга тиергә ярамый, аларга керергә ярамый. Һәм хатын-кыз. Ни өчен хатын-кыз? Чөнки җәмәгать күп вакытта ирдә хатынына яман сүзләр әйткәндә, хатынының хакына кергәндә, әгәр дә хатыны кем әйтмешли торып сдачасын бирә ала икән, күп ир ул эшне эшләмәс иде. Ләкин хатын-кызга Аллаһ Тәгалә слабый пол дип әйтелгән. Шулай бит. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең илчесе ике затка карата, аның хакына карата бик зур катылык күрсәтте. Бу хакка тигәннәрне үзең хәл ит диде. Ятимнәр һәм хатын-кызлар. Шуңа күрә кешенең үзен үзе якларга кеше дәрәҗәсе, мөмкинлеге әзрәк булган сайын Аллаһ аның дәрәҗәсен үзе саклый. Һәм шуңа күрә мәзлумның дуасы да кабул була диде. Шулай бит? Чөнки ул рәнҗетелгән, аның хакына кергәннәр. Аның дуасы да кабул була диде. Менә шушы хадис, Пәйгамбәребезнең насихаты, мөселман ул шул, кем үзенең теле белән дә, кулы белән дә башкаларга зыян китерми. Бу хадистә сөйкле Пәйгамбәребез мөселманнарны шакыра, тәрбияли, үзара мәхәббәт, үзара хөрмәт белән яшәргә. Кешеләргә айруча зыян китерергә мөмкин булган әгъзалардан кисәтә. Бигрәк тә игътибар бирегез. Шушы әгъзагызга дип әйтә. Һәм ике әгъзаны искә ала. Тел һәм кулдыр. Ни өчен? Чөнки кешеләр белән мугамәлә кылганда аларның хакына кирмим, аларны кимсетмим, рәнҗетмим дигәндә бигрәк тә ике әгъзага игътибар бирергә кирәк. Телгә һәм кулга. Тел. Мөхтәрәм җәмәгать, тел ул шул кадәр кичкенә. Шул кадәр бәләкәй ул, ләкин ул үзеннән бик зур һәм бик куркыныч нәрсәләр чыгарырга мөмкин. Шуңа күрә тәннең бүтән әгъзалары, аяк, куллар, бүтәнесе гәүдә, алар телдән куркып торалар. Бер нәрсә эшләп кынатмасын инде дип. Ни өчен? Чөнки менә шул тел бер чыгып кына керә ул кайвакыт. Бүтән тән курбан кала. Шулаймы? Шуңа күрә Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам әйтте, Имам Ахмад Тирмизи риваятләрендә килә ди. Адам баласы иртә белә уянса ди, тәннең бүтән әгъзалары телне шелтәләргә тотыналар ди. Вагазлилар көн сайын. Аяк, куллар, бүтән җир. Аллаһыдан курык тел. Без бүтәнебез синең белән бәйләнгәнбез. Әгәр син туры юлдан барсаң, без дә туры юлдан барырбыз. Син адашсаң, biz de adашырбыз дип, бүтән тән куркып, борчылып, көн сайын телне нишли, вагазлап тора икән. Бу Имам Ахмад Тирмизи риваятләрендә килә. Бит асылда җәмәгать тел ул бит Аллаһның бик зур нигъмәте. Ул бит Аллаһның безгә булган бик зур бүләге. Балад сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Алам наҗ'ал лаху айнайн". Неужели мы не одарили его глазами? Без аңа бит ике күз бирдек ди, күрү өчен. Ва лисана ва шафатайн. Без аңа сөйләү өчен тел, ике ирен бирдек ди. Карагыз, бу Аллаһның безгә булган зур нигъмәте. Һәм адам баласы аның теленең ни кадәр олуг нигъмәт икәнен белергә
жәмәгать безгә ярдәм итә телсез калган кешегә карау. Карагыз, теле булмаган кешегә үзенең бер фикерен әйтү өчен, сорауын бирер өчен, үзенең хаҗатын кемгәдер җиткерү өчен күпме хәрәкәт, күпме вакыт, күпме көч түгәргә кирәк бер сүзне әйтер өчен. Карагыз, ярый, бүген айрым фән, айрым наука бар, айрым тел бар. Шулай бит инде, Брайль дип әйтеләме? Айрым китаплар бар, хәтта безгә булган 3 битлек китаплар, аларның менә шундый калын китаплар килеп чыга. Шуңа күрә җәмәгать тел, менә шушы колагың ишетмәү, телең сөйләмәү, бу нинди зур сынау. Аллаһ Тәгалә андый сынауга ирешкән кешеләргә инде үзе ярдәм итсен. Шуларга карап без күрәбез, җәмәгать тел нинди зур нигъмәт икән. Субханалла, рәхәтләнеп сәлам бирәсең. Сиңа килгән сәламны кайтарасың, елмайып кемнеңдер хәлен сорыйсың, җылы матур сүзеңне әйтәсең. Шулай бит, үзеңнең әйтәсе килгән фикереңне кешегә шул кадәр җиңел итеп җиткерәсең, хәтта кай вакыт туктый да алмыйсың. Шулай бит, туктатырга кирәк. Ләкин җәмәгать шушы кичкенә генә әгъзаны бәйдә тотмасаң, ул синең беренчедән үзеңә сикерә. Ул вахши хайван, аны тотырга кирәк, читлектә аны тотырга кирәк бәйдә. Әгәр дә ышкындырсаң, иң беренче сиңа сикерә, аннарысын башкаларны да хәлак итә. Шуңа күрә сөйкле пәйгамбәребез Мугаз радиллаһу анһуга насихатлар биргәндә бик күп сүзләр әйтте, ләкин ахырдан нәрсә диде? Мин сиңа әйткән шушы bütün насихатларны җыеп бер сүз белән әйтимме диде. Шуннан соң, "Я Расулаллах, әйт" диде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям кулы белән телен тотты да, "Бай береңне тый" диде. "Телеңне тый" диде. Шуннан соң Мугаз әйтте, "Я Расулаллах, кыямәт көнендә тел эчендә газап алырбызмы" диде. Шуннан соң ул әйтте, "Эй Мугаз" диде. "Менә шул тел сәбәпле күпме кешене җәһәннәмгә атачаклар" диде. Шуңа күрә кулы белән тотып, нәрсә диде? "Телеңне тый" диде. "Тый телеңне" диде. Менә бу Имам Ахмад Тирмизи җыентыкларында килгән сүз. Шуңа күрә галимнәребез әйтә, авыз эчендәге сүзгә син хуҗа, авызыңнан чыккан сүз сиңа хуҗа ди. Нәрсә дигәннәр халыкта? Әйткән сүз аткан ук ди. Ук киттеме, бар куып җитеп кара. Булды бесполезно. Шыкындырдың, менә аны шыкындырыр алдыннан уйларга кирәк. Шуңа күрә җәмәгать, ни өчен авыз ичендәге сүзгә син хуҗа? Чөнки син теләсәң аны чыгарасың, теләсәң тыясың. Әле синдә. Ләкин инде ул чыгып киткән икән, булды бетте. Булды бетте. Ул сине күтәрә дә ала, дәрәҗәле дә ала. Ул сине юкка да чыгара, хәлак та итә ала. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, Имам Бухари риваятында килә, кайча кеше ди, уйламыйча гына, ягъни әллә нинди зур сүздә дип белмичә, ниндидер бер хәерле сүз әйтә ди. Шушы сүзе сәбәпле Аллаһ аны дәрәҗәләргә күтәрә ди. Карагыз, каядыр кемгәдер хәерле хак сүзне әйтте. Каядыр кемгәдер насихатын бирде. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы сүзенә бәрәкәт биреп, кемдер төзәлде, кемнеңдер тормышы үзгәрде. Күңеле сынганның күңеле кайтты, әлхәмдүлилләһ, ул тормышка кайтты. Без аны җиңел дип карыйбыз, ләкин ул бөек сүз булырга мөмкин. Һәм Аллаһ аны дәрәҗәләргә күтәрә ди. Кай вакыт кеше ди уйламыйча, бу бит әллә нәрсә түгел дип шундый сүз әйтергә мөмкин ди. Аллаһ Тәгалә аны ди шушы сүзе сәбәпле җәһәннәм газабына тарта ди. Шуңа күрә җәмәгать, тел бәләкәй булса да, телнең продукциясе менә моннан чыга торган. Ул бик дәрәҗәле итәргә мөмкин безне. Ул безне бик зур газапка да тартырга мөмкин. Шуңа күрә һәрбер иман иясе үзенең тел продукциясе чыга торган урынга система фильтрация куярга тиеш. Система защиты куярга тиеш. Һәм аны безгә Пәйгамбәребез галейһиссалату вассалам әйтә. Бухари, Муслим риваятларында килә. Кем Аллаһы Тәгаләгә һәм ахират көненә иман китерсә, сөйли икән, хәерле сүз сөйләсен, юк икән дәшмәсен ди. Шуңа күрә үлчәүгә сал.
Әйтәсе хәзер сүзеңдә бармы хәерлелек? Ул сине Аллаһы Тәгаләгә якын айтамы? Кыямәт көнендә үлчәүнең кайсы ягына куелачак бу сүз? Тиз генә уйла. Әгәр дә хәерле ягына икән, әйт. Юк икән әйтмә. Шуңа күрә нәрсә? Хәерле сүзең юк икән дәшмәсен ди. Тогда пусть молчит ди. Менә шуңа күрә җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә хәерле сүзләр сөйләргә, хәерсез сүзләрдән сакланырга язсын. Шулай ук кул җәмәгать. Аллаһның нинди зур нигъмәте кул. Машалла. Ике кулыбыз бар. Ике кулыбызда 20 бармагыбыз бар. Һәр бармак безгә кирәк. Һәр тырнак безгә кирәк. Һәр берсе кирәк. Һәр берсенең безгә зур нигъмәт, машалла. Әлхәмдүлилләh, без кулыбыз белән тотып ашыйбыз. Эчәбез. Biz кулыбыз белән эшлибез. Машина йөртәбез. Ишек ачабыз, ишек ябабыз. Йыгыла башласак, кулыбыз белән тотынып калабыз. Шулай бит. Кемдер йыгыла башласа, баланы тотып калабыз. Рәхәтләнеп кайтып, хатыныбызны кочаклыйбыз. Балаларыбызны кочаклыйбыз. Кардәшләр белән күрешәбез. Бу бит нинди зур нигъмәтләр. Машалла. Әгәр дә шушы куллар булмаса, кайчыдыр авыртса тизрәк ярдәмгә киләбез. Кычытса кашыйбыз. Зур күпме нигъмәтләр бар. Ләкин кемнеңдер ул нигъмәтләре юк, җәмәгать. Кемдер үз кулы белән йомышын үтәгәннән соң истинҗә дә кыла алмый. Кемдер тәһарәт тә ала алмый. Җәмәгать, чыннан да бу бит Аллаһның нинди зур нигъмәте. Ләкин бу нигъмәт өчен без җавап тотачакбыз. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә каршына баскач күргән күзләребез өчен, ишеткән колакларыбыз өчен, сөйләгән телләребез, аяк, кул бөтенесе өчен без җавап бирәчәкбез. Шуңа күрә кул белән кешегә зыян китерүдән сакланыгыз дип пәйгамбәребез аерып әйтте. Нинди зыян? Нахакка кешегә кул күтәрмә. Кеше малына кулыңны сузма. Ришвәт бирмә, ришвәт алма. Хатын-кыз, шит хатын-кызның тәненә кулың белән, бармагың белән тимә. Һәм башка шундый гамәлләр бар. Алар сәбәпле без Аллаһы Тәгаләнең ачуына һәм газабына килергә мөмкинбез. Нур сүрәсенең 24-нче аятында Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ул көнне кешеләрнең кылган эшләре өчен телләре, куллары, аяклары аларга каршы шәһадәт бирерләр." Менә кыямәт көнендә син Аллаһ каршына баскач, нишлим микән дип торганда, синең кулың телгә киләчәк һәм әйтәчәк: "Я Раббым, беләсеңме, минем белән күпме гынаһ эшләде ул" дип. Һәм сине сатачак кулың. Синең аякларың телгә килеп: "Я Раббым, син беләсеңме, ул безне кайларда йөртте" дип, рәнҗеп синең бөтен җөргән гынаһларыңны аякларың сөйләячәк, күзләрең сөйләячәк, колакларың сөйләячәк. Менә шуңа күрә җәмәгать адәм баласына каршы аның бөтен әгъзалары шәһадәт бирәчәк. Һәм Табарани риваятында килә, bir кеше сөйкле пәйгамбәребез янына килеп насихат сорый. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Син кулыңа хуҗамы?" ди. "Кулыңа хуҗам, ты хозяин своей руки" ди. Шуннан соң бу әйтә: "Я Расулаллах, әгәр инде кулыма да хуҗа булмасам, кемгә хуҗа булыйм инде" ди. Шуннан соң пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Телеңә хуҗамы син?" ди. Шуннан соң әйтә: "Я Расулаллах, инде телемә дә хуҗа булмасам, нәрсәгә, кемгә хуҗа булыйм" ди. Шуннан соң әйтә: "Кулыңны хәерле булмаган нәрсәләргә сузма, телең белән хәерле булмаган нәрсәләр сөйләмә" дип, менә шушылай иттереп, шушы ике әгъза хакында сөйкле пәйгамбәребез аңа насихат бирә. "Я Раббым, безгә биргән барча нигъмәтләреңне хәерле эшләрдә, хәерле гамәл һәм сүзләрдә кулланырга язсаң иде. Я Раббым, синең ачуыңа һәм газабыңа илтә торган гамәлләрдән, сүзләрдән, уй-фикерләрдән, игътиқадлардан Раббым безне эмин кылсаң иде. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим ва нафагъна бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахим." Астагфируллах.